Vazifemiz. Яшинг микрорайонына бүген әйтерсеңле һава десанты төшкән. Буй-буй тельняшкаларны, хәрби хезмәтне үтеп кайтучылар да, десантчыларга теләктәшлек күрсәтеп, аларның балалары да кигән. ВДВ 70-тән узгачта онытылмый ди ветеран-десантчы Михаил Соснов. Я призвался в 1950... Мин 1953 елда хәрби хезмәткә алындым. 3 ел ярым хезмәт иттем. Венгриядә хәлләр катлаулангач, без парашютларны алып шунда җибәрелдек. Мин шунда катнаштым. Шуннан соң үз авылымда Белорусиядә машина трактор станциясендә эшләдем. Барысында десантчылар бәйрәме белән котлыйм. Моңарчы төркем булып күрешкән, бер-берсен бәйрәм белән котлап теләкләр әйтүдән узмаган ир-егетләр быел 2 августны шын бәйрәм рухында үткәрә. Сәбәбе дә җитди ди алар. Трудно было очень. Һәйкәлне төзүе бик авыр булды. Күп мөкеш куелды. Шулай да десантчылар буларак үз сүзебездә тордык. Бик шатланабыз. Так что душа радует, кто кроме нас, да. Спасибо всем, кто помог. Бик дулкынландыргыч мизгел. Төзелештә ярдәм итүчеләргә, безгә теләктәшлек күрсәтүчеләргә зур рәхмәт. В трудную минуту. Россия хәрби көчләрендә һава десант гаскәрләре оешуга быел 86 ел. Бүгенге көндә зәңгәр беретлар Россия армиясының хәрби нигезен тәшкил итә. Вы до фанатизма преданы, потому что куда вас не отправляли, в любую горячую точку, куда всегда задача была выполнена. Ценой смерти, там, я не знаю, потерь каких-то, да, минимальных, всегда вы оказывались в первых рядах. За это вам огромное спасибо, у нас части самого быстрого реагирования. Хочется пожелать вам не только в этот день, а вообще на будущее. Во-первых, берегите себя, берегите своих близких, здоровья вам пожелать крепкого. Күрешү очрашу урыны бар. Десантчылар 2 августта һәйкәл янына җыелып, һәлак булган дусларны искә алуны, бер-берен бәйрәм белән котлауны традициягә кертмәкче. Воркута шәһәре белән Нурлат арасы да якынаячак ди десантчы Владимир. Праздники я каждый год справляю везде. Мин бәйрәмне елда уздырам. Воркута, хәрби хезмәткә алынган Мәскәү шәһәрләрендә дә уздырдым. Туган ягымда үткәрү аеруча күңелле. Барлык десантчыларны бәйрәм белән котлыйм. Исәнлек, саулык телим. Поздравляю всех десантников с праздником. Бәйрәмнәре көнендә запастагы десантчылар тагы бер матур традицияны башлап җибәрде. Әлегә мондый акцияның Татарстан, Россия территориясендә бөтенләй дә үткәрелгәне юк ди алар. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәптә укучыларга зәңгәр берет ияләре мәктәп кирәк-яраклары һәм мәктәпкә саллы бүләк тапшырды. Игезәкләр Әминә белән Әлфинә Мәхмүтовалар 1-нче сыйныфка икеләтә шатланып барачак. Гаилә альбомында десантчылар белән төшкән менә шундый фоторәсем сакланачак.